Dünya кояшының якты нурлары астында, кар бураннар арасында Буран исемле булан малае яшәгән. Зур буланнарның матур һәм киң мөгезләре бар. Ә минеке юк. Мөгезләрем булса, мин дә алар кебек батыр булыр идем. Бәлки, миңа аларны эзләп карарга. Нәрсә булды сиңа, йомшак? Ник елыйсың? Мин әниемне югалттым. Ул урманга кирип китте. Ә мин корда эзләр ясап йөреп артта калганмын. Син миңа ярдәм итә алмассыңмы? Бу кара урманнан мин үзем дә бик куркам. Шулай да сине калдырып китеп булмас инде. Әйдә, әниеңне бергә эзләп карыйк. Кайдасың бу? И бала, мин бит сине югалттым. Әнием минем! Рәхмәт сиңа, Буран. Син бик батыр. Юк, мин әле батыр түгел. Минем бит мөгезләрем дә юк. Коткарыгыз! Нәрсә булды? Бузлы күл буйлап бу якка чыкмакчы идем, ә монда буз ярылган. Буз астына төшеп китәрмен дип куркам. Курыкма, аппак. Әйдә, утыр аркама. Ура! Син мине коткардың. Буран, син шундый батыр. Минме? Юк, минем бит әле мөгезләрем дә юк. Батырлык ул куркуга карамыйча гел алга бару. Ә мөгезләр, алар син әзер булуга ук үсеп чыгар. Рәхмәт сиңа, Буран. Син мине коткардың. Мөгезләрең дә үсеп чыгар. Борчылма. Улым минем, Буран. Әнием. Кайттыңмы, улым? Йомшак белән аппакка да булышкансың икән. Әниләре килеп сөйләде. Әйе. Тик менә мөгезләремне генә таба алмадым шул. Улым, батырлык мөгезләрдә түгел, ә йөрәктә яши ул. Мин батыр, мин батыр, мин батыр. Карәле! Ни булды, улым? Ура! Миңа да мөгезләр чыга башлаган. Буран хәзер шуны яхшы белә. Мөгезләр бары тик игелекле һәм батыр эшләр кылган буланнарга гына чыга икән.